Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре белән һәрберебезгә бу тормышта нәрсәдер кирәк. Бүгенгесе дәресебез ул да булса инде дүрт әһәмиятле. Минемчә, менә мәчеткә килгәч, күп кеше бүлсәк, шушы гомумән дүрт әйберне эзләп киләләр. Һәм дога кылдырганда дүрт әйберне сорыйлар. Һәм бу тормышка яшәгәндә дә шушы дүрт әйбергә басым ясыйлар. Бәхетне шушы дүрт хикмәт белән бәйлиләр. Менә шушы дүрт Аллаһ Тәгаләнең бу тормышка бәйле бәхете безгә булсын өчен, аның бар игән ачкычы. Һәрбер әйбернең ачкычы бар. Шушы ачкыч белән ачып кергәч кенә безгә рәхәт бит, җәмәгать. Мәсәлән, тышта кар яңа ява, салкын. Әле ул бозлы кар булса, менә без ишекләребезне өй ачкыч белән ачып кергәч, өйдә җылы, коры, якты, рәхәт, матур гаиләбез, якыннарыбыз, балаларыбыз белән. Шуның шикелле, менә шушы ачкычның исемен әйтеп китәм. Шушы ачкыч белән Аллаһ Тәгалә безгә дүрт бәхетне бирә игән һәм бүләк итә игән. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, иң беренчесен башлыйбыз. Бик күп киләләр. Үзебез дә шушы адымны үттек, Аллага шөкер. Гомумән, бу Аллага шөкер барыбызга кагыла. Ул да булса, барыбызны да дингдәме кеше, юкмы, намаздамы, юкмы әле, төрле милләттә булсын, кемне генә алсак та, Барыбыз, күбебез аны үтте һәм әле яшьләребез аны үтәчәк кенә, Алла бирсә, хәерлесе булсын. Бөтен кеше бәхетне бәйли гаилә белән. Һәм әйтәләр, Эй, хәзрәт, дога кыл әле, миңа Аллаһ Тәгалә яхшы хатын бирсен. Хәзрәт, дога кыл әле, Аллаһ Тәгалә миңа яхшы ир бирсен дип. Җегеткә яхшы хәләл җефет, кызга яхшы кияү Аллаһ Тәгалә бирсен өчен бар игән аның бер сәбәбе. Бүгенге көндә бик күп никахлар үтә. Аңа бик күп әзерлекләр бара. Әйе, менә шул гаилә мәсьәләсе. Бик күп яшьләр танышасы килә. Танышкачтан соң никах укытасы килә. Менә монда тагын бер әһәмияте бар. Ә никах укыгачтан соң, берничә елдан соң барыбыз да бер фикергә киләбез. Яхшысы, хәерлесе, әйбәте булсын иде дип. Әйе. Һәм андыйлар бар, сирәк, ләкин бар, әйтәләр. Хәзрәт, мин тормыш иптәшемнән уңдым бит. Әйе. Ир кеше әйтә, минем хатын бик яхшы булды, фәрештәләр шикелле минем хатыным. Хатыннарыбыз әйтә, минем ирем алтын кеше дип. Сирәк, ләкин бар. Менә шуңа ничек ирешеп булыр микән? Менә шушы ачкычның исеме нәрсә микән дип әйткәндә, динебез әйтә, Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа дүрт ишекне ачып куя. Беренче ишеген инде әйтеп киттек, ир кешегә яхшы хатынны, хатын-кызга яхшы ирне бирә. Шуңа да әлхәмдүлилләһ. Мөхтәрәм җәмәгать, сезнең арада да бардыр шундыйлар яшьләребез, кемнең гаилә корасы килә. Бардыр арада гаиләле кешеләр, балалы кешеләр, күптән бергә яшәгән кешеләр, ләкин бәхетләре юк. Шушы ачкыч турында әйтегез әле. Моның сәбәбе бердән-бер Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытырга кирәк. Бу бик әһәмиятле. Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытсак, Аллаһ Тәгалә шундый бирә. Бездә әйтелгән татарларда мәкаль бар, чиләгенә күрә капкачы. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, шушы Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгыту. Без барыбыз да беләбез аның ысулларын һәм инде берсе турында дүрт хикмәтне әйтеп киткәч, искә төшерербез, тормышта булган хәлне әле сезгә дә әйтеп китермен. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, барыбызга да бик әһәмиятле, баладан бәхетле булу. Әйе. Нинди генә кемне генә алсак та, шул ук яшьләрнең бөтен хыяллары аларның булса инде гаилә кору. Гаилә коргачтан соң барысын да бердән-бер хыялы бәбиләр алып кайту, әти-әни булу. Яки инде олыларыбыз әби-бабай булу. Шушы балалар алып кайткач, карап торам, бөтен кешедә. Менә шушы балалар алып кайткач, Аллаһ Тәгалә бала бүләк иткәч, эшен дә баласы өчен эшли, ризыгын да баласы өчен ала. Киемен дә матурракны баласына ала. Баласына үзеннән дә караганда яхшыракны, итен дә күбрәк, шулпасын да тәмлерәк. Бар, менә барысын да без балаларыбыз өчен дип тырышабыз. Ә инде әби-бабайлар оныкларым өчен дип инде Аллаһ шөкер, әлхәмдүлилләһ. Бу барыбызга да кагыла. Бар шундый гаиләләр, җәмәгать шушы балалары өчен яшәделәр, яшиләр, яшиләр, яшиләр. Балалары үсә дә, балалардан гел кайгылы гына хәбәрләр ишетеп тора. Һәм инде, кызганычка каршы, балалардан разый түгел, балаларына канәгать түгел, яки баласы, балабызны үстерәбез бәхетле булсын өчен. Мәсәлән, аның балалары яки тәмәке тарта, яки аракы эчә, яки эшкә чыкмый, яки тыңламый, яки әшәкелекләр эшли һәм менә шушындый гаиләләр дә бар. Менә шушындый гаиләләр булмасын өчен, яки инде арабызда кемнекедер менә шушындый бала белән элемтә өзелеп, аннан шатлыклы хәбәрләр күрмибез икән, динебез әйтә, һаман да шушы ачкычны алыгыз. Нәрсә ди? Аллаһ белән элемтәне ныгытыгыз. Әллә кайда йөрисе дә юк. Барысы да үзебездә. Аллаһ белән элемтәне ныгыт та, Аллаһ Тәгалә бер утырып сора да, Аллаһ Тәгалә сиңа барысын да бирәчәк. Шуңа да икенче рәхмәт ачкычы Аллаһ Тәгаләнең. Менә элемтәне яхшыртсак, Аллаһ Тәгалә безгә безне дә бәхетле итә торган, үзе дә бәхетле була торган балаларны бирәчәк. Өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, әгәр дә бездә шушы ачкыч булса, без инде дуслык ишеген ачып керә алабыз. Бу да безнең тормышта бик кирәкле бер тормышыбызның өлеше. Чөнки чынлап та үзебез генә без ерак китә алмыйбыз, безгә барыбызга да кирәк чын дуслар. Чын дуслар инде ул авырлыкта гына сынала. Болай танышларыбыз бик күп авырлыкта, ләкин барыбер шушы авырлыкта да Аллаһ Тәгалә сезгә, безгә бирә чын дуслар. Андый дуслар бар, Аллага шөкер. Әлбәттә, яхшы дус булсын өчен башта үзебездән башларга кирәк. Башта үзең син яхшы дус бул аңа. Аннан яхшы дуслыкны көткәнче инде. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә шундый бирә. Менә шушындый дуслар булсын өчен Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытырга кирәк икән. Нәрсәгә? Чөнки безгә дә мәчеткә күп кешеләр киләләр, әйтәләр, хәзрәт, авыр хәлгә эләктем, 10 ел буе дус юл булып йөргән җегет миңа аяк чалды. Ничә ел дус дип уйлаган кеше миңа бурычлын кайтармый. Ничә ел шулай, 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 күп кеше. Әһә. Динебез әйтә, сәбәп кайда икән? Сәбәп үзебездә. Кайдадыр без Аллаһ Тәгалә белән элемтәне бушатканбыз. Һәм динебез әйтә, Аллаһ Тәгалә белән динне Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытсаң, ди, ул да булса Аллаһ Тәгалә иншалла сиңа чын дус бирә. Бусы инде өченчесе. Һәм дүртенчесе, бу сорау белән дә бик күп килүчеләребез мәчеткә, бик әһәмиятле. Ул инде күптән бар, ул хәзер дә бар, ул аннан соң да булачак. Кешеләр киләләр, хәзрәт, менә балам укып бетерде, институт бетерде, университет бетерде, бер яхшы эш кирәк иде, дога кылыйк әле, Аллаһ Тәгаләдән сорыйк әле. Яки үзләре киләләр, хәзрәт, эштән киттем, эш таба алмыйм, бер дога кылыйк әле, Аллаһ Тәгалә бер яхшы эш. Яки динебез әйтә, Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа ризык бирә. Гадирәк дип әйткәндә, Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытсак, Аллаһ Тәгалә сезгә, балаларыгызга, якыннарыгызга, танышларыгызга яхшы хезмәт, эш бирәчәк. Аның өчен Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгыту әһәмият. Бу бик мөһим хәл. Әлбәттә, эшсез яшәргә ярамый. Эшнең дә инде хәләл кәсебен карарга кирәк. Булмады гына бу дип түгел. Әгәр дә кемдә дә шушы мизгелдә әле эшсез, Аллаһ Тәгалә бер форсат бирә. Каяндыр безне саклап алып калды. Аллаһ Тәгалә әйтә, әле әле син өйдә гаилә белән утыр. Әйе. Элемтәне яхшырт. Намазларыңны ихлас, хушук белән башкар. Әле намазга керешмәсәң, әйдә, намазга якын бул. Мәчет, ураза килеп җитсә, Рамазан аенда уразаң. Хаҗ айларында хаҗга барырга тырыш, мөмкинчелек булмаса корбан чал, корбан да чала булмаса мөмкинчелек, гаеткә барып кайт вагаз тыңлап, госел илә тәһарәт алып. Әле анда сезгә әле корбан итне бер күчтәнәч тә биреп җибәрерләр. Шулай хезмәт эш булсын өчен җәмәгать кире Аллаһ Тәгалә кайтырга кирәк, элемтәне ныгытырга кирәк. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең шушы Ныгыту ачкычы дип әйттек нәрсәгә? Чөнки ачкычта бар телләр. Һәрбер ачкычта бар телләр. Чөнки барса ачкыч бер тигез булса, бер ишекне ачмас иде. Аның бар телләре. Шушы дүрт ишекне ачып кереп, дүрт бәхеткә лаек булсын өчен, беренче тешнең исеме ул да булса, динебез әйтә, Нур сүрәсендә Аллаһ Тәгалә китерә, Ва фәмән гафа ва аслаха Ди Аллаһ Субхана ва Тааля. Нур сүрәсендә Аллаһ Тааля әйтә, Фәмән афа ва аслаха. Хәзер моның инде тәрҗемәсен әйтербез. Моның мәгънәсе менә шушы ачкычны тоткач, безнең инде өстебездә була бер бурыч. Иң беренче бурычыбыз гафу итергә өйрәнегез. Гафу иткәчтән соң дуслашыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Яки нәрсәдер без Аллаһтан сорасак, безгә тырышлык күрсәтергә кирәк. Тырышлык. Мәсәлән, бер кеше әйтә, мин бер гөнаһ та эшләмим, мин өйдә генә утырам, тышка чыкмыйм, телевизор карамыйм, өйдә генә утырам, мин җәннәткә керәм. Юк. Тырышлык кирәк. Намаз. Коръән укы, гыйлем ал. Аллаһ Тәгаләнең кушканнан үтә. Тыгын монда да өйдә генә утырып бер җиргә китеп булмый. Монда да тырышлык күрсәтергә кирәк. Шуның шикелле, менә шушы дүрт бәхет кирәк булса, яхшы хатын, яхшы ир, яхшы бала, яхшы дус, яхшы эш кирәк булса, җәмәгать, иң беренче гафу итергә өйрәнергә кирәк безгә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, гафу иткәчтән соң да дуслашыгыз. Кем белән анда нинди хәл булса. Нәрсә турында сүз бара? Минем мәчеткә йөри торган бер җегет сөйләде, сезгә дә әйтеп китим әле. Менә шушы гомумән дәресне аңнар өчен, тормыш белән чагыштырыр өчен. Мин дия хәләл җефетем белән никах укытканда диндә идем, әле ул диндә түгел иде. Бу икесе татар. Бер нәрсә әйтмәдем. Вакыт үткәч, үзе әйтте, хәләл җефетем яки инде тормыш иптәшем ди, мин дә синең шикелле намаз укысым килә бит дип, үзенең теләге белән шушылай итеп бергәләшеп, матур иттереп инде шушы дин юлында әйе йөриләр яки инде үз хезмәтләре бар һәм инде намаз укып, гаурәтләрен каплап, хәләлне үтәп, харамны тыелып яшиләр болар. Көннән бер көнендә шәҗәрә турында сүз чыкты да әйттек ди, әйдә үзебезнең шәҗәрәне эшлик әле, яки үзебезнең нәселләребезне белик әле. Аны инде күбесе хәзер Аллаһка шөкер эшли. Эшләмәгәннәргә инде бер шундый бер насыйхәт инде бик кирәкле. Үзебезнең аталарыбызны, бабаларыбызны, бабаларның ата-бабаларын белергә һәм алар өчен дога кылсак бигрәк тә әйбәт, саваплы хезмәт, эш. Шәҗәрә эшли башлагач, искә төште, ди, минем тормыш иптәшемнең бер туган әтисенең абыйсы. Һәм сөйләшеп утырабыз, списокта бар, шәҗәрәдә бар, бер тапкыр күргән юк. Туйда юк, никахта юк. Һәм инде әти белән яки инде шушы иптәшенең әтисе белән сөйләшкәндә әйтте, ди, яшьлектә без аның белән бик каты ачуланыштык. Бүгенгесе көнгә хәтлек бер-беребезне гафу итә алмыйбыз. Шуннан бирле күрешкән дә, язышкан да, сөйләшкән дә юк, ди. Җәмәгать ике бер туган, икесендә бер әтисе, бер әнисе. Андый хәлләр ишеткәнегез бардыр. Менә бу җегет үзе килеп сөйләде миңа. Сезгә дә әйтәм. Аллаһ Тәгаләнең теге Нур сүрәсенең киңәше безгә кирәк икән бик каты. Фәмән афа ва аслаха дигән аятның шушы хикмәте. Һәм шәҗәрә булгач, ул кешене таптык ди, әтинең бер туган абыйсын, аның балаларын таптык ди. И ни хикмәт, бүгенге көндә табу бик җиңел, әйе, интернеттан. Безнең Өйдән соң дүртенче өйдә яшәп яталар, ди. Уйлап кына карагыз, әтисенең бер туган абыйсының балалары, ике туган бала инде үзләренә. Күчтәнәчләр алдык, ди. Нәрсәгә? Чөнки Аллаһ та әйтә, гафу итегез, ләкин аннан соң ва аслаха, дуслашыгыз. Дуслашыгыз. Гафу иткәчтән соң дуслашырга да кирәк икән. Шушы күчтәнәчне бардык, шакыдык, ачтылар, сәлам бирдек, аңлаттык. Без шул шушыларның абыйлары, без сезгә туганнар икән, без шәҗәрә эшләгәндә менә сезнең таптык исемнәрегезне, сезнең инде йортларыгызны, без инде килдек сезгә танышырга, менә сезгә күчтәнәч диеп әйткәч, керттеләр ди, сөйләштек ди, таныштык ди, дуслаштык ди, бүгенге көндә аралашып яшибез ди. Менә, мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлилләһи шөкер, нәрсәдән башланды безнең дәресебез бүгенгесе көндә, ул да булса Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгыту. Аның инде берничә таләбе бар, аның берсе, фәмән гафа ва аслаха. Гафу итик бер-беребезне, кем белән анда тавышлар чыккан, элемтәне яхшыртыйк, аралашып яшик, чөнки Аллаһ та Коръәндә әйтә, Бисмиллаһи рахмани рахим, Вәгътәсиму бихәблилләһи җәмиган вә лә тәфәррәку. Безнең иң зур кагыйдәбез, динебезнең нигезе, ул да Аллаһ Тәгалә әйтә, бергә бердәм яшәгез һәм аерылышмагыз. Дус булыгыз, тату булыгыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләне яратыйк, бер-беребезне хөрмәт итик, җәмгыятькә файда китерик, нәфсебезне тәрбиялик. Бу тормышта, бу тормыш бәхете дә күреп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп булсын дип барыгызны да сәламлим. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.